26 июннән башлап башкалабызда 98,6 FM ешлыгында һәм смартфоннарда кушымта рәвешендә таралган Китап милли радиосы республикабызның район һәм шәһәрләрендә «Мин матурлык эзләп йөрим» дип исемләнгән автомарафонга чыгып китте. 2 ай ярым вакыт дәвамында Китап радиосының махсус тавыш аппаратурасы ярдәмендә җырлап йөрүче Сәйдәле легендар автобусы җырчылар, алып баручылар, музыкантлар белән бергә республикабызның район, авыл һәм шәһәрләрен урап кайтырга ниятли. Моннан тыш, Казанның берничә паркында һәм сәүдә үзәге тирәсендә урам концертлары бирелер дип көтелә. Проектның төп максаты Китап радиосын популярлаштыру, Татарстан Республикасында туган телләрдәге милли әдәбиятны, шигъриятны, татар җырын, фольклорны пропагандалау. Проект Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә уздырыла.